Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру үзешен башлап җибәрә. Студия Венера Әйтова исәнсез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Россия президенты Владимир Путин Россия гражданнарына мөрәҗәгатендә пенсия реформасына төзәтмәләр кертүгә кагылышлы фикерләрен җиткерде. Әйдәгез әле иң элек искә төшерик моны, аннан дәвам итәрбез. Дорогие друзья, 16 июня 2018 года правительство внесло в Государственную Думу законопроект об изменениях в пенсионной системе. 19 июля он был принят парламентом страны в первом чтении. Еще раз подчеркну, нам предстоит принять трудное, непростое, но необходимое решение. Прошу вас отнестись к этому с пониманием. Бик кешелекле, гади тел белән якыннан аңлаткан төсле президентыбыз безгә пенсия реформасы хакында үзенең фикерләрен җиткерде һәм иң элек сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә, хөрмәтле кунаклар, менә президентның әлеге мәсьәләгә карата мөрәҗәгатендә шәхсән мөрәҗәгате белән чыгуы нәрсә хакында сөйли, нәрсә дигән сүз бу? Венера, бу сүз аның чыгышы мөрәҗәгатә күрсәтә, безнең дәүләтебез көчсез, экономик җитәрлек күләмдә эшләми, пенсионерларның кесәсенә әпәт керәләр. Менә аның чыгышы миндә. Мен бер качанда телевизорда тыңламыйм, әмма ләкин карандаш белән укып чыктым. Путин Медведевның Бердәм Россия партиясының бөтенесенә өчен ответственность үз кулланылды. Әмма дә ләкин бер сүз дә әйтмәде. Күпме эш урыны ясарга? Ул обещать әйткән 24 миллион, ул бер сүз дә әйтмәде. Җитеш турын күтәрергә, ул бер сүз дә әйтмәде эш урыннарын яшьләргә бирү турында. Килешеп була. Хатын кызлардан тигезләде 5 елда. Әйдәгез, беренчедән 63 яшькә кадәр, 60ка кадәр 60 яшьтә пенсиядә хатын кызларны чыгару турында сүз яңгырады. Менә сез Аршания ханым ничек кабул иттегез әлеге яңгырақты? Миңа 52 яшь, мин барыбер 55-тә пенсияга чыгасым килә. И минем шикелләр бөтенесе. Барыбер халык против. И хатын кызлар, менә минем шәймә, и мин 2 сентябрьдә Мәскәүдә чыгыш ясадым митингта, мине чакырдылар. И хатын кызлар мине анда поддержать иттеләр. Без против. Без 55-тә без планировали, без үзебезнең гаиләбез белән путешествиегә барасыбыз килә, без үзебезнең ныкларыбызны карыйбыз килә, үзебезнең сәламәтлегебезне карыйсыбыз килә, үзебезнең общественный работа белән эшлисебез килә. Без планировали үзебезнең тормышыбызны. И хатын кызны шулай торговать итәргә ярамый хатын кыз белән. Минем фикерем, 55-не калдырырга кирәк хәзерге хатын кызларга. Менә бу инде измененияларны, менә кем хәзер эшкә бара, менә шуларга, менә беренче тапкыр эшкә керә, менә шуларга алар уже белә. Ләкин яшьләр, менә без подпислар җыябыз, яшьләр әйтәләр, без 65-кә, 60-ка кадәр яши алмыйбыз, безнең сәламәтлегебез юк диләр. Сәлиханым, килешәсезме? Менә монда бит күп баллы әниләр пенсияга шулай иртәрәк чыгачак дигән сүзләрдә яңгырады. Менә оныклар турында сөйләп киттек, шулай бит 3 баласы булганнар 3 ел, 4 баласы булганнар 4 ел иртәрәк чыгачак, 5 һәм аннан да күбрәк балалары булганнар пенсияга 50 яшьтән чыгачак дигән шулай тәкъдим яңгырады. Ул тәкъдим әйбәт инде ансып. Аны берничә инкар итеп булмый. Менә ул мөрәҗәгатьнең бит инде төп фикерләре, менә шу вакытта Путинның төп фикерләре хатын кызларга кагылышлы иде, һәм аларның менә шу 3 елга кыскарттылар инде хәзер, һәм күп баллы гаиләләргә дә менә шундый әзгенә льгота дип әйтергә була инде, бирделәр инде. Ул әйбәт инде. Әмма ләкин менә шушы барыбер хәзерге көндә Россиядә менә шушы пенсияның арттыру, ул бөтен кешегә, яшьләргә дә, олы яшьләргә дә, һәм менә бөтен халыкка да ул авыр йөк булып килеп басты каршыга. Чөнки бездә бит ул безнең илдә
Безгә менә шушы пенсия яшен арттырдылар да әйтәләр. Безгә хәбәр күрсәтәләр. Менә карагыз, менә көнбатыш илләренә, аларда бит 60-тан чыгалар, 70-тан чыгалар дип. Безгә инде күрсәтәләр үрнәкләр. Әйе, без аларны аңлыйбыз. Әмма ләкин анда бит 70-тан чыккан илләрдә аларның бит хезмәт хаклары искиткеч зур, безнеке белән чагыштыра торган түгел. Да, иң әз дигәндә ул иң әз дигәндә генә дә ул уртача бер $2000 була аларның нигә хезмәт хаклары. Аннан соң алардагы медицина безнең белән чагыштыра торган түгел. Бездә бит медицина, менә бүгенге көндә аларда бит менә медицинада страховая медицина инде. Ул бит страховая медицина, менә ул илләрдә 90 яшьлек кешегә дә һәм премьер-министрга да бер үк дәрәҗәдә медицина хезмәте күрсәтә. Икенче яктан караганда, монда шундый сездә яңгырады бит, нәкъ менә пенсияның күләмен арттыру өчен нәкъ шул нисбәттән эшләнелә, чөнки алга таба тагы да начаррак. Yok, Венера, bu dürüst түгел. Bu dürüst түгел. Мин монарга каршы чыгам. Бер генә сүз. Әгәр дә без карасак 2020 елда инфляция доллар булачак 100 сум, шулык 13-14 мең үз кыйммәтен ала торган. 20 меңгә менә бүген инде продукция алса, пенсионер шулык продукция ник ул турда әйтмиләр. Бусы беренчедән, икенчедән западны карагәле, менә безнең партиябыз көтте Путиннан реформаны туктатып торабыз җәмәгать, медицинаны, мәгарифны, социаль труднарны укыту буенча барсында эшлибез, 2030 елдан аннары барабыз. Менә üçенчедән, ни өчен Меркель, Германия Федерация Республикасы 41% бюджеттан кертә пенсионный фондка. Кудрин һәм сами Медведев $3,5 триллион самы сумны пенсионер кисәсеннән алачаклар. И безнең булачак пенсионерлар турыдан-туры каберликкә китәчәкләр. Ни өчен Западта кебек накопительный часын иренә, хатынына, балаларына бирмәскә? Венера, менә күп балалы хатынга вернемся. Менә әйе. Менә ул күп балалы хатын, ниме? Ул бит әле балаларны үстерергә кирәк, беренче. Аннан соң ул балаларга бит әле 3 елга кадәр пособие да юк бит безнең әле. Ясли детский сад анда бит әле кертергә кирәк. Ул хатын кыз эшкә бара аламы, юкмы? Ул даже күп бала булсын, 1 баламы, 2 баламы, ул хатын кызның стажы бармаячак. Ул 50дә чыкса да аның пенсияга җыйламы? У стажы и хөкүмәт может яңа закон уйлап чыгарыр көтем. Шул бар иде эшкә бәлки. Бик рәхәтләнер. Кая баланы калдырырга булса, баланы да калдырыр ул. Әбиләр эшлиләр хәзер. Без бит эшләячәкбез. 60 яшькә кадәр. Ала торган 60 яшькә кадәр эшли торганда эшләрләр иде, табырлар иде. Бүгенге көндә без рәсми рәвештә эшсезлек чорында яшибез, шулай бит. Һәм дә дөрес. Һәм бүгенге көндә бездә пособие, біз көнбатыш илләре белән үзебезне чагыштырабыз. Без аны чагыштыра алмыйбыз алар белән. Әлбәттә, якында килә алмыйбыз. Аларда ни өчен әйбәт бара эшсезлек булса да, аларда яшәү өчен, җитештерү күп, яшәү өчен алар пособие түлиләр бит эшсезләргә. Бездә ул пособие мизер бит ул. Аңа кеше яши аламы? Бездә менә шушы пенсионерлар хисабына яшьләр коммуналка түләп, ниндидер яшерен рәвештә кайдадыр калган эшсезлектән булган пособие шикелле пенсиялар иде ул. Ата-анасы 55-60 яшеннән чыккан. Менә шуны аңлыйлар микән идарәче даирәләр дип мин күптәннән башкатам инде. Эшли торган пенсионерларны белән нишләтәләр хәзер безнең? Эшли торган пенсионерлар транспортный не бит бирәләр инде, картамы проездной. Хәзер эшли торган пенсионер 20 меңнән артык алса, анарга югалта. Әйтик, киләсе тезиска күчеп, 3нче тезиста якындагы 2 елда, бу 19-20 еллар турында сүз бара, пенсияга элекеге закон нигезендә чыгыра тиеш булучылар пенсияларын 6 айга алдан рәсмиләштерә ала дип әйттеләр. Шамил әфәнде, менә бу нәрсә бирә безгә? Бу моңа сөенергә кирәкме, юкмы? Ничен? Көенергә. Yok, бәлкем киініп күрәтір болу, монда қызыклы тәқдимне 6 ай ул әллә нәрсә файда бирмей инде ул. Пенсияга чыгасы кешегә дә файдасы ул кадәр дәүләткә, хөкүмәткә аның уйлаптан караганда тур файдасы ул кадәр түгел. Кәгазь эшен генә арттырачак инде ул. Кем менә шушы пенсияны рәсмиләштерә, шуны гына исти инде ул. Менә Сталин нәрсә дигән? Нәрсә ул пенсия? Пенсия ул пенсионерның балаларны, оныкларны тәрбияләү өчен эш хакы дигән. Менә шу эш хакыннан чыгып карый әле. Бездә күпме? Күпме ел бит инде. Ушсын күпме ел? Венера, тагын бер сүз бар, тагын бер сүз. Менә Медведев, Путин яшәү сөрәсе яхшырды, яшәү вакыты елы үзгәрде, ә менә врачлар,
fizyologlar, gerontologlar aytadilar, 55-60 yılda mana bu ekonomik yaşayan kişiye eli ansıda köp deyip. Bilesizmi? Hürmetli konaklar, edek zeli birey-birini tağın bir qattayga elinlerge kerek, pensiya reforması bulaşaq debetlerinde. Hazır mında təqdimler turunda söyleşəbiz. Neşege ana maksimal ravuşta yumşartırga, lügotlarını kaldırga, nindi tağın təqdimler kirtirge bula. Bugün şunun turunda söyleşəbiz. Bir yumşartуу менимче бир ничекте була алмай. Хәзерге яш буын әле эшләргә өлгермәгән. Икенчедән, хәзер бездә әле конверт системасы әле тукталмаган ул. Ул тагын да артачак. Ул артачак. Бүгенгесе көнне менә бу пенсия реформасыннан соң ул тагы да артачак. Моны эш бирүче генә түгел, хәтта эшләүче бу юлга үзе кул куячак. Ул эш бирүчегә барачак та әйтәчәк. Миңа официаль рәвештә эшләргә кирәкми. Миңа бирегез үземнең эшләгән акчамны, әле минем пенсиягә кадәр тагын 30 ел яшисем бар ди. Менә минем яшьтәгеләр әйтергә мөмкин. Әншесін гарантиялар. Һәрбер кеше гарантияга Венера, карагыз әле. Гарантиялар килҗәбез. Гарантия юк бу дәүләттә. Хафиз әфәнде, бер генә сүз әйтергә. Сез мине тотасыз да. Минем авызны йомырга тырышасыз. Минемчә мин сезгә бик әлләй каршы килгән сүз сөйләшмим монда. Рәхмәт. Эш шундaki ул гарантиялар әйтә ул закон буенча шундый эш башында торучыларны әгәр дә эш бирмәселәр, лаеклы хезмәт хакы түләмәселәр яки аларны рәнҗетсәләр, без җаваплылыкка тартырбыз диләр. Венера, бүгенге көндә җинаять кодексында бар экономик өлкәдә шундый маддәләр, әйтик, менә эшчеләргә вакытында зарплата түләмәгән өчен. Ул эшләрне күп дип беләсезме сез? Ул эш башында торучыларны, хуҗаларны җинаять җаваплылыгына тарту очраклары күп дип беләсезме шул практикасында? Бик кызык. Әйтеп буламы моны? Әйдәгез әле моның турында без шунда да тәфсилләбрәк сөйләшеп, без рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без пенсия реформасына тәкъдим ителгән, президентыбызның мөрәҗәгатендә тәкъдим ителгән шушы тезисларны барлый башладык. Инде 4-нчесенә килеп җиттек. Пенсия алды яшендәге кешеләрне эштән чыгару, шулай яшенә карап эшкә алмаган өчен административ һәм җинаять җаваплылыгы карала. Эш бирүче һәр елны пенсия алды яшендәге хезмәткәрләргә эш хакы сакланган хәлдә бушлай диспансеризация үтү өчен 2 көн ял бирергә бурычлы. Менә шушындый якларда була. Без гарантияларга килеп җиттек. Тормышка ашыру өчен, шуны карап тору өчен, ул гаепле кешеләрне суд алдына китереп бастыру өчен күпме чиновник тотарга, күпме расход тотарга кирәген исәплиләр микән анда? Бүгенге көндә сез әйтәсез, суд өлкәсендә, җинаять өлкәсендә, экономик җинаятлар буенча мәддәләр каралган, җаваплылык каралган, ләкин бит тиешле дәрәҗәдә эшләми. Күреп торасыз бит тиешле дәрәҗәдә эшләмәгән. Мин уйлавымча, безнең реформаларның берсе дә актыкка чиккә барып җиткәннән соң ул ниндидер уңай нәтиҗәгә килми. Һәр хәлдә халык өчен дип әйтик дә. Әгәр дә мин күз алдыма шулай килә, теге ишәкне укырга өйрәткән бит әле, или ишә үлә, или мин китәм, или власть. Реформалар алар шуңа ошап калалар барысы да бүгенге көндә. Гарантия бар дип әйтеп, аңа ышанып утырудан законнарны кабул итү мәсьәләсендә дә менә монда Госсовет депутатлары да бар. Законнар соңгы вакытта кабул ителгән, Госдума тарафында кабул ителгән законнарның сыйфаты бик эшләмиләр күбесе. Бик түбән. Аларның тормышка ашыру механизмын алар язып бетермиләр кирәген. Нормативы. Менә әле бүгенге көндә шундый гади генә законнар кабул итәр, җинаятьләр кодексына, җинаятьләр йөртү кодексына керде. Хәтта судьялар да без эшләргә тиеш микән моны дип уйлап утыралар. Шул дәрәҗәдә булганда без гарантияларга ышаналабыз микән? Шуңа гарантия бирә аламы икән безнең президентыбыз? Карагыз әле. Менә предприятие руководителя, директора. И 5-6 кеше тендер уздыра, кемнең опыты, кемнең профессия, кемнең исәнлеге, кемнәргә каршы киләләр. Менә безнең тәкъдим, КПРның тәкъдиме. Без көткәнлеге Путиннан, җәмәгать, реформа кирәк, без дә аңлабыз кирәк икән. 2030 елда туктатып торабыз. Бусы беренчедән, икенчедән Магдариф булмый диде бит. Була. Менә каяның 24 миллион эш урыны, уларны 6 ел элек обещать иткән иде. Кая? Җитеш турын арттырырга кирәк. Яшьләргә эшне биргә кирәк. Глазиф әйтте, Россиядә 20% эшсез бу
yaş kişiler. Akça yok dedi. Akça. Ni progresif şkalana kırtmediler. Fransa'da, Germanya'da, Angliya'da varsa var. Niçe milyar. Ni kırtmedi nalogna roskoş. Ni etmedi. Nifteni gazonilerinin oturasılan küp mü pribülleri, bonuslarını bölüştürge Biz sizin kirek. fikrinizni anladık. Süleyha Hanım. Дөрестән дә менә барыбыз да риза бит инде күреп торабыз. Менә нигә бу ситуациядә иң авыры дөрестән дә эш урыны булмау беренчедән. Менә шушы 24 миллион эш урыны кая ул? Икенчедән бу эш эшләгән кешенең яклавы юк. Менә шул яктан менә ике генә бер факт китерим әле. Менә сез бит инде Европада булган кешеләр игътибар бирәләр. Анда шимбә, якшәмбе көнне менә бернинди магазин эшләми. Кием магазиннары түгел, хәтта продукты ала алмыйсың. Чөнки алар анда кешене саныйлар, кешенең хокуклары бар. Алар әйтәләр, сатучы да кеше, һәм ул шимбә, якшәмбе ял итәргә тиеш. Эшләми ул. Һәм икенчесе фикерле бизнесменнар, үзләр безнең илдә дә аларның бизнеслары бар, чит илләрдә дә. Һәм бер көнне берсе сөйли, фамилиясын оныттым, әйтмим инде. Нидән менә ул рестораннар ачкан Европада. Ул әйтә, менә нинди андагы, монда бездә җайлыракмы кешеләр белән эшләргә андамы ди. Ул зарланып сөйли нәрсә дип, анда Европада зарлана, алып баручыга. Менә ди, минем ди бер ике повар ди, бер-берсе белән ди конфликтка керделәр дә ди, һәм икенчесенә ди, нидән стресс дигән ди диагноз куеп ди, врачлар стресс дигән диагноз куеп ди, мин анарга ди берничә ай буена түләдем ди. Аларда ди куып чыгарып булмый ди, чөнки Европада анда шул хәллек законнар кешене яклый ди. Менә бит ул, безнең бит ул, бездәге законнар да якламый, җәмгыятьтә эшләгән кешене якламый. Бер яктан караганда, Фәрит әфәнде, бер көндә генә зур үзгәрешләр була алмый. Һәм шушы пенсия реформасына карата да әкрен генә үзгәрешләр кертергә дип әйтәләр бит. Чираттагы менә тезисны әгәр дә президентыбызның искә төшерсәк, Россия хөкүмәте административ чаралардан тыш пенсия алды яшендәгеләрне эшкә алу һәм аларны эштә саклап калу өчен бизнеска стимул бирәчәк диде. Самый кызыгы, менә хәзер безгә штамп куялар, предпенсионный возраст, имеш штамп. Син шул штамп белән киләсең, шуның белән китәсең. Кем аны контролировать итә? Что син не докажешь, что син булай гына штамп куып чыгардылар, что син просто так алмадылар, сиңа 56 яшь, допустим. Име? Чит илдә ничек барасың? Анда бит 70 яшьтә чыга торганнар да бар. Анда бит законнар. Шул кеше ихтияҗына мәнфәгатенә эшләнелгән. 70-65 яшенә кадәр эшли шәгырдатып. Аны бер кем чыгармый. Конституция ул самый кызык китап хәзер безгә. Потому что нәрсә анда язылган, менә берсенә дә ышанып булмый. Бесплатно образование почти yok, медицина почти yok. Bugün әйттеләр инде, әйме? Хәзер безнең право на отдыхта шуны да алып ыргыталар инде хәзер. Анда 2%, бензин күпмегә арты, ЖКХ күпмегә арты. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез, гомумән төшенкелеккә бирелмәгән әле. Менә безнең төшенкелеккә бирелмибез. Ничек без әле вазгыятьне икенче кабул алабыз? алабыз? Бу чыгышы мөрәҗәгате аның яңа елга чыккан мөрәҗәгате белән бик тигез. Бик шулпән генә, эмоциясыз. Ул үзе дә реформага каршы. Әмма дә ләкин аның янындагы министрлар, капиталистлар, наверное, шундый чыгыш ясаганнар. Уланы укыда чыкты. Эмоциясы юк дип әйтеп булмый инде. Монда чыннан да ул кешелекле, гади тел белән безгә аңлатты. Венера, тагын бер хөкүмәткә пенсия яшендә дә бер генә секунд 2,5%. Biz bir nişte de almıyoruz, ekonomini gitmişe. Пока bizden geçiştiriyor, bir de 2, minus bir de 1, и так далее. Майскую указали. Системалы караш керек дейсіңіз. Сіз біз мұны аңладық фикіріңізден. Біздің караш мұна референдум уздырға да, мұна митингларға меңнеген кіші чыкты. Референдум бойынша енді қазір, аның турында қазір сөйлешу енді соңдыр. Соң түгел, бір көшенде соң түгел. Путин хөкүмәткә пенсия яшендәге хезмәткәрләрнең квалификациясын күтәрү буенча махсус программа раслауны йөкләде. Ни рәвешле тормышка ашырып була моны, Шамил әфәнде? Ул нәрсә күз алдында тотыла. Анда пенсия яшенә якынлашкан кеше үзенең инде эшли торган эшен башкара алмый, кеше юк, башы җитми. Яңа профессия алсын. Арый. Шуңа күрә аны ул кешене яңа баштан укытырга ниндидер яңа специалистлар буенча шунда күчерергә дип. Бу бит инде икенче төрле әйткәндә, аңа укыттык та ди. Кем аңа эш урыны әзерләгән? Бер кемдә эзерләмәгән. Укытырга бит тагын акча кирәк, аныга акча кирәк. Ул сүзләр генә инде, дөресен әйткәндә, матур сүзләр. Күпме эшсезләр аны безнең 45 яшьтән кеше уже эш таба алмый. Эзләп йөри. Венера моны карагыз әле. 60 яшькә кадәр килгәч, кешенең уже сөякләре дә каткан.
Үзе чирли, башта уже памяти даюк. Аны шоферный ничек плотник яса була, или плотничек водитель яса була, или хирургны париглар жаса. Оны мөмкин түгел. Сөзебезнең бар инде. Гомер буе эшләгән урын. Но бит без инде көне буе көне-төне бер шул урында инде 65 яшькә, 60ка булсын ди хатын-кызлар име. Ну Яшьләргә юл бирәсе килә дисез бар. Сәламәтлек юк инде. Яшьләр ул юлны яулап алачаклар тыныч була, потому что аларда энергия, алардагы знания, но опыт аларның әзрәк. Дәүләт башлыгы 2019 елның 1 январеннан пенсия яше алдындагы хезмәткәрләргә эшсезлек буенча пособиянең максималь күләмен хәзерге 4900 сумнан 11280 сумга кадәр күтәрүне һәм шундый түләүне 1 елга билгеләүне тәкъдим итте. 11 яшәп карасын. Менә аларны 11 меңгә утыртырга кирәк. Әле бер кешедә дә 11 мең юк бит бүген Рушания ханым. Шулай бит әле 11 да яхшы. 800 сум. Менә карасак, бөтен менә минекендә 7 пункт дигәндә Путинның әйтә. 7 пунктта бөтенесендә кайдадыр льготалар, кайдадыр арттырырга тагын, кайдадыр яшен киметергә. Бөтенесенә алдан әзерләгән күпме акчага, күпме сумга төшәсен санап карасаң, Birinci reform ütkərməsən də bola. Әйе. Анар Оның файдасы булмый. Фәрит әфәнде, Әгәр дә бүгенгесе көнне безнең халык атнасына 5 көн, көненә 8 сәгать эшләп, ким дигәндә 30-40 мең официаль рәвештә акча алса, бу реформаларның кирәге дә юк. Абсолютно дөрес. Монда бернинди льгота да юк. Монда тезисларның һәрберсен санап чыксаң, монага чыгым бик зур чыгымнар кирәк. Хәтта кодекска үзгәртүләр кертсәң дә, монда миллионнаган акча кирәк. Ул акчаны каян алырга? Фәрдәфәндә икенче яктан карасам, менә карагыз. Әгәр дә булай гына реформа булса да, кеше зарлана. Ә булай йомшарту рәвешендә шундый льготалар, шундый ташламалар бирсәләр, тагын бу йомшарту түгел, йомшак әйтеп, катыга утырту. Менә карагыз әле. Путин әйтә, налог прогрессивный кертмәскә, анда ничә миллиард сум гына, миллиард гына аны кем санаган? На нефть газга льготаны налогны кертмәскә, моның кадәр ди, моны шулардан 2 ай, 4 ай, 1 ел җыела бит. Әни булганнардан кача. Менә булган ташламалар Сибирдәге аз ханлы җирле халыкка, шулай ук шахтерларга, кайнар цехларда эшләүчеләргә, химик җитештерү өлкәсендәгеләргә, чернобыльчеләргә һәм кайбер категория гражданнарына саклана. Авыл халкына ярдәм итү өчен 9 елның 1 январеннан авыл хуҗалыгында 30 елдан да ким эшләмәгән кешеләргә билгеләнгән пенсиягә 25% өстәмә түләү кертелә. Венера, әйтегез әле, авыл хуҗалыгында эшләгәннәрнең средний пенсиясе күпме? Мин сезгә әйтәм, социаль пенсия 6600, средний пенсия 7-8 мең. Моны шуның 23% санап карагыз әле. 11-12 мең генә. 13-14 мең шәһәр җирләрендә, авылда гомер буена эшләгәне 6-7-8 мең. Юк, 25%-ка күтәрсәләр, бу бит инде шулай ук зур. Нинди цифрдан 23%? Менә бу бүгенге пенсиядәнме? Менә гомер озынлыгын карасаң, бездә әйтәләр, менә 65 яшькә җитте дип инде иратларның. Ул бит бик дифференцирован. Авыл җирендә 60-ка кадәр яшәгән иратны күргәнегез бармы сезнең? Юк. Ул шәһәр җирендә яшәгән иратларның гомерләре озын айды. Авыл җирендә пенсиягә чыгарга өлгергән кеше бик аз. 36 субъектта иратлар 60 түгел 58 яшькә кадәр яши алмый. Менә тигатнада нинди хәлдә? Барым җимерек. Рәхим итегез, Хафиз абый. Теге атнада имзада җыган бер хатын-кыз килде дә, ул специалист отдел кадров булып әйтте дә, миңа әйтә. Беләсезме, мин заводта эшлим, специалист отдел кадров. Бер атнада 6 ир кешесе 50-га җитмичә үлделәр диләр. Беләсезме? Менә үземнең барлык проблема безнең митингта бер ханым чыгыш ясады. Семьясында 5 ират киткән. 60 яшькә дә китермәгәннәр. Җитәрлек. Менә инде әйләнеп кайтса, хөрмәтле кунаклар, алдан пенсияга чыгу стажы кими. Хатын-кызлар өчен ул 37, иратлар өчен 42 ел була. Пенсия реформасына үзгәрешләр эшләнеп беткәнче 18 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә булган күчемсез милеккә һәм җиргә каралган салымнар буенча барлык федераль ташламалар саклана диелде. Региональ ташламалар турында да шулай сүз күтәрелде. Дәгезәл видеозма карабыз, гынар дәвам итәрбез. У нас по бюджету все эти параметры, цифры учтены.
законодательно мы в ближайшие дни примем все необходимые решения. Рустем Нургалевич, шамы, видимо, Ул bu реформа. ташламалар бит аңларга кадәр дә бар иде. Бу җитди сөйләшү чыннан да. Хафиз абый, шушы пенсия реформасын чынлыклап, гади кешегә уңай якка үзгәртүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Экономика. Экономиканы ныгытмыйча, җитештерүне арттырмыйча, яңа заводлар, яңа эш урыннары һәм яхшы зарплат белән аннан налог тәбәткиләп ясамыйча, бу буш сүз булып калачак. Путин чыгыш ясады, Путинның менә бу чыгышыннан халык канәгать калмады. Аны күрсәтте безнең кичәге даже митинг, 100 мең кеше Мәскәүдә, бездә күпме кеше чыкты. Әле күпме звонит итә. Сез егетләр кая карыйсыз дип. Чынлыклап, менә халыкның тормышын яхшыга үзгәртүдә шушы реформа нәтиҗәсендә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Ну, мин экономикада уйлыйм, аннан заработная платаны күтәрергә кирәк. Эш хакын, пособиеларны күтәрергә кирәк. И менә хатын-кызларны инде менә булай обижать итәргә ярамый, дип мин уйлыйм. Әлбәттә, пенсия реформасына кагылышлы бу әле нокта түгел. Алга таба да үзгәрешләр эше төркем эшли, шулай бит үзенең тәкъдимнәрен кертә. Мин уйлыйм әле яңалыклар булыр һәм ничек кенә булса да ул гади кешенең тормышын уңай якка үзгәртер дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.